Чираттагы сәламебезне без Николаевка районы Зур Чиркли авылына юллыйбыз. Әлеге авылда гомер кичерүче якташыбыз Мөнир Касим улы Аюповның бүген 3 августта 60 яшьлек күркәм юбилее. Аны чын күңелдән әлеге гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Тәнзилә, килене Алсу, оныклары Мәдинә, Усман котлыйлар. Шушы теләкләргә кызы Мәрьям, кияве Ринат, оныклары Зиннәт, Султан, Алия да бик теләп кушылалар. Гомер узган җил кебек. Кайчан гына матур парлар идек. Сизелми дә, ышанып та булмый 60 яшең тулуга. Рәхәт чаклар иде балалар белән бергә торганда. Мансур белән Мәрьямыбыз безнең бөтен җиһаныбыз булдылар. Көтмәгәндә, уйламаганда Мансур балабыз якты дөнья белән хушлашты. Раббым барчабызга да сабырлык бирсен. Баланы соңгы юлга озату бик авыр инде. Дөнья торганда шатлык та, бик күп кайгылар да булды. Безнең якыныбыз үзе дә 9 яшьтән әтисез кала. Ул яшьтән ук җиң сызганып эшкә бирелә. Бик тырыш була. 17 яшеннән кардәше Али Яхья улы Каримов янына эшкә урнаша. Тамбов өлкәсе Пишаевский районына чыгып китә. Әнисе елап озатып кала. Ул анда башта гади эшче булып керә. Аннары Мәскәүдә пушно-меховой техникумын бетерә. Укып диплом ала. 1982 елда Тәнзилә Рызван кызы белән кушыла. Ул заводта заготовитель булып эшләйде ул чакта. Инде озак та үтми завсклад булып урнаша. Тырыш ир-егет үзе машина ала, өй күтәрә. Ул вакытларда әнисенә дә ярдәм итеп яшәргә мөмкинлек таба. Бар дөньяда кылган игелекләре өчен Аллаһы ылылап 2 дөнья бәхет сәгадәте насыйплар кылсын үзенә. Кеше язмышлары төрле-төрле. Бер-берсеннән күпкә аерыла. Кемдер гомер буе парлап яши, кемнәрнеңдер канаты кайрыла. Кайберәүләр әле озак сыкрый, килешәлми язмыш язганга. Бәлки шулай яхшырактыр да дип, улын селти кемдер узганга. Кешенекен кеше белми бит ул. Үзеңнеке генә үзәктә. Авырлыклар бер вакытлы гына узып китәр әле, дисәк тә. Улыбыз үлгәч, ниләр кичерүен ирем бары үзе белгәндер. Дошманнары сөенмәсен диеп, яшь аралаш кайчак көлгәндер. 2 балага терәк кенә түгел, әти булу җиңел булмаган. Ни эшләргә белмәс чакларыңда күңелкәең тик бер тулмаган. Ләкин җаным, син бик көчле булдың. 2 алтын бала үстердең. Аларга син алга барыр өчен, канат ныгыр өчен көч бирдең. Әти-әниебез фатихасы сындырмыйча саклап калгандыр. Сабыр кыла белгән йөрәккәең ни кадәрле савап алгандыр. Ирем, әтиебезнең бүген 60 яше. Инде ярты гомер узылган. Язмыш сукмакларың бик озакка, бик еракка әле сузылган. Эшеңне син теләп башкарасың. Авылдашлар хөрмәт итәләр. Якыннар да сине зур бәяли. Бер артлы көннәр үтәләр. Синең тормыш алда, бар бит әле. Балдан татлыларын татыйсың. Бик күп оныкларны сөеп назлап, матур сүзләр белән атыйсың. Бар бит әле алар кайтышына бай табыннарыңны кырасың. Син аларны 2 күзең тутырып, бик сагынып көтеп торасың. Оныкчыкларың да туар әле, газиз бабаларын яратып. Яшә ирем, яшә, яшә әле тирә-якка шатлык таратып. Кем белә бит, бәлки ялгышларың юл салгандыр әле бәхеткә. Сине бәяләрлек насыйп парың алып менәр бәлки тәхеткә. Мәхәббәтнең яше юк диләр бит. Өмет тулы булсын киләчәк. Язмыш бабай безнең теләкләрне ишетәчәк әле, беләчәк. Иң мөһиме авырма син әткәй. Сау-сәламәт яшик бергәләп. Дөнья бит ул барыбызга җитә. Дөнья матур, дөнья түгәрәк. Юбилеең синең котлы булсын. Котлы булсын гомер бәйрәмен. Гаиләң исеменнән кабул итеп, алчы шушы шигырь бәйләмен. Кадерле Мөнир абый, теләкләр бик матур. Тормышка ашып алар сезне бәхетле кылсыннар. Әлеге җырны рәхәтләнеп әйдәгез әле, бергәләп тыңлыйбыз.
Sening izler dashadizni ulug' yo'llarga Chachlarime qurov tushgan deyib o'pkalamali yo'llarga Uyimizning o'zagi sinati Oilabizning yuragi sinati Borimizning teragi sinati Yozmishimiz bo'lagi sinati Uyimizning o'zagi sinati Oilabizning yuragi sinati Borimizning teragi sinati Yozmishimiz bo'lagi sinati Shoyan babaylarning eng shoyoni Aybat babaylarning aybati Bo'lak bo'lsin ali bu shirimiz Unuqlarning singa rahmati Uyimizning o'zagi sinati Oilabizning yuragi sinati Borimizning teragi sinati Yozmishimiz bo'lagi sinati Uyimizning o'zagi sinati Oilabizning yuragi sinati Borimizning teragi sinati Yozmishimiz